сәлемсіз. Менің исемім Габидуллина Найсулла Маратовна. Мен 4-ші мектептен 4-ші А класынан күреш белән шөгыльләнәм. Безнең Айсылу көрәш белән шөгыльләнә һәм аның шушы шөгыле турында без Көмеш Кыңгырау гәҗитеннән кызыксынып килдек. Дигәндә, безгә калса бу бик тә кызык. Шулай бит Айсылу, кыз баланың шушындый авыр спорт төрен сайлавы. Менә шушы сайлауга тукталсак, син әйме, каян туды менә әлеге кызыксыну синең мәктәбендә көрәш белән шөгыльләнүгә дип әйтик? Минем әти белән абыем шөгыльләнә. Димәк, алар шулай спортчылар, әйме? Әйе, шуның өчен мин дә кызыксындым и мин дә йөри башладым инде. Менә син ничә уйлыйсың, кыз балага көрәш килешә микән? Кыз кешегә. Авыр түгелме кыз кеше өчен? Кызның бар, мнениелары йөрисе киләме? Фикергә карап, кешенең үзенә карап. Менә синең димәк йөрисең килә, шулай бит көрәш белән шөгыльләнәсең килә. Күптән шөгыльләнәсең бит көрәш белән? Мин ярты ел шөгыльләнәсең, димме? Менә шушы түгәрәктә шөгыльләнәсез, аның белән шушы мәктәптә түгәрәк буласыз, әйме? Әлеге түгәрәккә синдән башка тагын кызлар йөриме? Әйе, 2 кыз йөри. Димәк, 3 кыз шөгыльләнәсез, шулай бит? Яхшы. Син бит инде безнең татар көрәше белән шөгыльләнәсең, шулай бит? Димәк, син приемнарны инде беләсең, ничек көндәшеңне җиңәргә, шулай бит? Беренче урын яулар өчен нәрсә эшләргә икәнен беләсең. Көрәш бит безнең Сабантуйларда актив кулланыла торган бәйге дип әйтик, егетләр шунда Сабантуйларда көрәшеп зур бүләкләр оталар, беренче урын яуласалар, шулай бит? Син дә Сабантуйда күзәтергә яратасың көрәшне? Мин яратам укырга, чөнки анда минем абыемның дуслары, алар бик әйбәт көрәшәләр, миңа карарга бик тә интересно. Сабантуйда күзәтү кызык иде, әйме? Димәк, син аны карап барасың, шулай бит? Яхшы. Менә көрәш бит ул куркыныч спорт төре. Син ничек уйлыйсың, менә җәрәхәт алудан курыкмыйсыңмы син? Ипләргә курыкмыйсыңмы тренировкалар вакытында? Кызларның организмлары сильный да түгел, көчле түгел. Минем көчле организмым һәм мин йөри алам, миңа шул йөрү. Димәк, син алга таба дәвам итәчәксең, шулай бит? Үзеңне киләчәктә менә зур дәрәҗәгә ирешкән спортчы итеп күрәсеңме соң? Физкультурада укырга уйладым. Үзеңне киләчәктә кем итеп күрәсең? Кем буласың килә? Минем укытучы апам буласым килә. Укытучы апа буласың килә? Нинди фән укытасың килә? Мин физкультура укытасым килә, и начальник классларны. Башлангыч сыйныф укытучысы буласың килә, димме? Мин әле белмим, мин 5-нче класска МТСка китәм. Шуның өчен әле белмим, минем профессиям ни була. Дәл синең уйларга вакытың күп, шулай бит киләчәкче уйларга. Яхшы, менә син ничек уйлыйсың, көрәшчеләр, чын көрәшчеләр дип әйтик, нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Алар көчле булырга тиеш бит инде беренчеләр, әйме? Тагы нинди булырга тиеш икән? Аларның организмлары сильный булырга тиеш. Организмлары көчле булмаса, барырга кирәк түгел. Үләргә дә мөмкин. Җәрәхәт алып, алса. Борьба опасный да, интересный да занятие. Организм слабый. Лучше йөрмәскә, шулай бит? Бигрәк тә кыз балаларга белән, шулай бит? Менә сезнең тренерыгыз нинди алым белән алып көндәшне җиңәргә өйрәтә торгандыр, шулай бит? Әйе, ул безгә разный приемлар өйрәтә. Алмаз Талипович безнең бик әйбәт абый, бөтен әйберне чатка аңлата. Миңа ул бик ошый. Тренер ошый, әйме? Яхшы. Менә тренерыңнан шелтә сүзләре ишетергә туры киләме соң? Ошамы сезгә? Алай бик ошмай, малайларны оша. Ошып алай, әйме? Яхшы. Менә безнең бит инде бүгенге көндәрдә Олимпия уеннары бар, шулай бит, Олимпиада бара. Син кызыксынасыңмы аның белән? Юк. Кызыксынмыйсың? Әти белән лыжня карыйм, чалпыда лыжня. Менә иң яраткан берәр спортчы бармы? Менә кемне син күңелең итеп күрәсең? Мин конькида яратам карарга. Конькида. Фигуралы шоулар. Әйе, чөнки мин үзем конькида йөрергә яратам. Көрәштән соң 8-нче мәктәпкә барып шуам.
belki hele oysununda kileşekte من أولها زكية مكملة وليه وكبر بالجلاء في جرة شو استمرت كل ده نصب طول المستشفى يا رئيس وديك زرع متسمى يا ريم زمان الشم إذا بس إن خلت الرف ما بستوعب عليه ما شو ده برأسها